Менә әлбәттә бөтен эш план белән булырга тиеш. Без алдан планлаштырырга. Иң беренче дуа. Бигрәк тә быел. Менә без инде намазларда да дуа кылабыз. Исән имин Рамазанга ирешеп, Рамазанны безгә ирештерсәң иде. Чөнки менә күп мәчетләр ябыла хәзер. Һәм беркем дә гарантия бирә алмый Рамазанда ачылыр дип. Шулай бит, әгәр дә без Рамазанда таравихларны укый алмасак, без бергә җыелып гыйбадәтләр кыла алмасак, ул безнең өчен бик зур авырлык булачак бу. Чөнки менә күрәбез Инстаграмда, Ютубта, гарәпләрдә бүген шул ук Мәккәдә, Мәдинәдә мәчетләр ябык. Алар мәчет каршына киләләр дә елыйлар кешеләр. Елыйлар, чөнки аларның коммунизм күргәннәре юк. Алар ябылган мәчетләрне бер кашан да аларның әби-бабайлары да күрмәде. Бүген Мәккә, Мәдинәдә мәчетләр ябык. Һәм без куркабыз, ул бездә дә булыр дип. Чөнки Татарстанда, мәсәлән, бүгенге көндә әле без киметтек кешеләрне. Мәчетнең эшчәнлеген киметтек без, әмма ләкин бездә гарантия юк, иртәгә ябылырга мөмкин. Шуңа күрә без иң беренче сорыйбыз дуга кылып: "Я Раббым, Рамазаннарда ачсаң иде. Бу зәхмәттән котылырга язсаң иде безгә" дип, табибларга юлларын ачсаң иде, даруларын бирсәң иде дип дуга кылабыз. Шуңа күрә без алдан дуга кылып сорыйбыз Аллаһтан. Аннан соң инде кеше, мөселман кешесе инде планлаштырырга тиеш. Әгәр дә закат бирәсе булса, инде ул акчасын калдырып барырга тиеш закаткә. Чөнки Рамазанда гадәттә закат чыгарыла. Әгәр дә алдан ук көн тәртибен ясасаң, хәтта сызып, бүгенге көндә планинглар бар, органайзерлар бар, тайм менеджментны өйрәнәбез бит инде. Дөнья куырга кирәк булса, нигә ахирәттә әзерләнмәскә? Көн саен фәлән кадәр садака бир, көн саен фәлән кадәр Коръәннән фәлән бит китап укы, көн саен фәлән туганыңның шалтыратып хәлен бел, барып хәлен бел. Шуңа күрә алдан планлаштырсак, субханалла, Аллаһ ача, кайчан ифтар кылдырасың, кайчан туганнарыңны җыясың, кайчан дусларыңны, менә ул күп кирәкми, ләкин әзерләнсәк, Аллаһ ярдәмен бирә, иншаллах. Шуңа күрә минем үтенечем шул: әзерләнегез алдан, планлаштырыгыз, Аллаһ бәрәкәтен бирә. Кайгырган эш ничек әле, курыккан эш хәерле булыр ди татарда. Шуңа күрә алдан кайгырып торсаң, әзерләнеп, Аллаһ җиңеллеген бирә, субханалла. Без бит күп вакыт Рамазан килә, әле һаман аңламыйбыз Рамазан килгәнне. Соңгы 20 көн, 10 көн калгач, каралы Рамазан дигән рухка кирип китәбез, инде гаит тә җитә. Шуңа күрә алай булмасын өчен алдан әзерләнергә кирәк. Рамазанда, әлбәттә, аның инде менә махсус Рамазанда гына кыла торган дугалары юк. Бар кадыр кишен эзләгәндә: "Аллаһумма инника афуун тухиббул афва фаъфу анна", Раббым, син гафу итүче, гафу итәргә яратасың, безләрне гафу итсәң дигән дуга бар. Булай Рамазанның үзенең махсус дугалары юк. Авыз ачканда гына кыла торган дуга бар. Ансын инде һәркем өйрәнә үзе.